أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الله تعالى әйтә فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة Хатыннарның хакы турында Аллаһ Тәгалә бу аятта әйтә: Һәм әгәр хатыннарыгыз белән куллансагыз, аларга Ягъни хатыннарыгызга, хатыннарга никахлансагыз, аларга фарыз булган әҗерләрен, ягъни мәһерләрен бирегез, ди. Никахланганнан соң, никахланганда яки никахланганнан соң шәригатебез Аллаһ Тәгалә фарыз кылган ирләргә хатыннары сораган мәһерне бирүне. Шулай ук Аллаһ Тәгалә әйтә башка аятта ولا تغدلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا الله تعالى бу аятта әйтә Әгәр хатыннарыгызны аерырга теләсәгез, аларны золым кылмагыз, җәберләмәгез, сез биргән мәһерләрне калдырып китсеннәр өчен. Мәгәр алар ачык фәхеш, яман эш эшләсәләр генә, аларның мәһерләрен үзегездә калдыру ярый, ди. Һәм аларга Яхшылык белән мөгамәлә кылыгыз, ягъни хатыннарыгызга. Әгәр сез аларны сөймәсәгез, мәкруһ күрсәгез, бәлки сез мәкруһ күргән, сез сөймәгән, яратмаган нәрсәдә Аллаһ Тәгалә бик күп хәерләр, бик күп яхшылыклар кылыр, ди. Ягъни кайвакыт ир хатынын яратмаса да, Хатынын мәкруһ күрсә дә, сөймәсә дә, сабыр итеп аның белән торса, шушы аятьтә әйтелгәнчә, сез сөймәгән, яратмаган күп әйберләрдә, шул хисаптан яратмаган хатыныгызда да Аллаһ Тәгалә бик күп сезнең өчен файдалы, хәерле әйберләр, нигъмәтләр кылыр, ди. Галимнәребез әйтә инде, изгелек белән, мәгъруф, яхшылык белән хатыннарыгызга мөгамәлә кылыгыз дигәнне, аларга яхшы сүзләр әйтегез, аларга яхшы эшләр эшләгез һәм булдыра алганыгызча Аларга яхшы кыяфәт күрсәтегез, ди, ягъни киенегез яхшы итеп алар алдында да. Ничек сез үзегезнең хатыннарын, хатыннарыгызны үзегезнең алдыгызда яхшы, матур булганнарын теләгәнегез кебек, үзегез дә хатыннарыгыз өчен яхшы, матур кыяфәттә булыгыз, ди. Һәм шулай ук аларның өстендә сезнең өстегездәге булган кебек яхшылык белән мөгамәлә кылу сезгә карата. Вәлир э, Аллаһ Тәгалә әйтә: "Вәләһунна мислуллази галәйһинна бил мәгъруф вәлирриҗали галәйһинна дараҗа." Һәм ничек алар сезгә буйсынырга, яхшылык кылырга Тиеш булган кебек, сез дә хатыннарыгызга яхшылык кылырга тиешле һәм ирләргә алар өстеннән дәрәҗә бирелгән, ди. Ягъни ирләр йортта хуҗа һәм гаиләләре өчен җавап бирәләр, аларның диннәре өчен дә һәм матди аларны тәэмин итү өчен дә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм саубуллашу хаҗында әйткән: "Фәттакуллаһа фин нисаи фә инна فإنكم أخذتموهن بأمانة الله واستحللتم فروجهن بكلمة الله ولكم عليهن أن لا يوطئن فرشكم أحدا تكرهونه فإن فعلن ذلك فاضربوهن ضربا غير مبرح Вәләһүннә ризкуһүннә вә кисвәтүһүннә билмәгъруф. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм саубуллашу хаҗында әйткән сүзләреннән Аллаһ Тәгаләдән куркыгыз, тәкъва булыгыз хатыннарыгыз хакында. Чөнки сез аларны Аллаһның әманәте итеп алдыгыз, ягъни никахланып үзегезгә Аллаһның әманәте сакларга тиешле әйбер итеп алдыгыз. Һәм сез аларны үзегезгә Аллаһның кәлимәсе белән Бисмилла әйтеп, үзегезгә хәләл кылдыгыз. Һәм сезнең хакыгыз алар өстендә сезнең рөхсәттән башка беркемне дә сезнең урынга утыртмау, ягъни беркемне дә ирнең өенә кертмәү, ирнең ризалыгыннан башка. Әгәр алар шуны эшләсәләр, ягъни сез риза булмаган кешене сезнең урынга кертсәләр, сезнең урынга утыртсалар, аларны имгәтмичә ипләп кенә сугыгыз дигән, ягъни гарьләндерер өчен. Һәм аларның хаклары сезнең өстә хатыннарыгызны ризыкландыру, ашату һәм аларны киендерү яхшылык белән, ягъни үзегезнең мөмкинчелеккә карап уртача дигән пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм. Башка хәдистә әйтә, Ән тутгимәһә изә тагимтә вә тәксүһә изә ктәсәйтә вә лә тадрибил вәҗһә вә лә тукаббих вә лә тәһҗур илля фил бәйти. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтә, хатыннарыгыз хакында үзегез ашасагыз, аларны ашату, үзегез киенсәгез, аларны да киендерү һәм аларның йөзләренә сукмау, Һәм аларны кеше алдында, ягъни өйдән тыш, өйдән чыккач, аларны сүкмәү һәм алар алар белән, ягъни аларны читләштермәү, алар белән сөйләшми тормау дигән. Ягъни хатынын инде өч көн калдырырга яраса да, Әдәп кылыр өчен, тәрбияләр өчен сөйләшми тору өендә ярый, ләкин урамда хатыны белән сөйләшергә тиеш. Һәм шулай ук кеше алдында хатынын сүгү тыела, дип Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйткән. Өендә инде хатынын әрләсә дә, кеше алдында әрләүне Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм тыйган. Һәм инде бигрәк тә ипләп кенә сукса да, йөзенә сугудан Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вә сәлләм тыйган һәм башка хәдисләрдә килә, кеше йөзенә генә түгел, хәтта хайванның йөзенә сугу да тыела. Имгәтү түгел, гомумән, ягъни битенә, йөзенә кешенең сугу тыелган. Гарьләндерер өчен хатынына сукса да, әгәр хатыны буйсынмаса, ул аңа йомшак итеп сугарга тиеш, имгәтмичә һәм күгәртмичә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм Әйткән, хайрукум хайрукум ли әһлихи вә әнә хайрукум ли әһлихи. Сезнең иң яхшыларыгыз үзләренең әһелләренә, ягъни гаиләләренә яхшы булганнары. Ягъни бар кешеләр үзенең гаиләсен рәнҗетеп, золым кылып, кешеләргә яхшы булучылар да. Ләкин Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйткән, Сезнең яхшыларыгыз кешеләргә түгел, иң беренче үзенең әһеленә, гаиләсенә, хатыны, балаларына яхшы булганнары, дигән. Һәм мин сезнең арада гаиләмә иң яхшы булган, булганы, дигән. Үзен мисал итеп Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм куйган. Ибн Габбас радаллаһу анһу әйтә, Инни лә ухиббу ән әтәзәйяна лил мар'ати кәмә ухиббу ән тәтәзәйяна лил мар'a лиәнна Аллаһа калә дигән һәм шушы аятны өстә әйтелгән укыган вә ләһуннә мислүлләзи галәйһиннә бил мәгъруф. Ибн Габбас радаллаһу анһу әйткән, мин хатыным өчен ди, матурланырга яратам ди, ягъни чиста киенергә, юынырга, хатыным алдында яхшы кыяфәттә булырга яратам, Ничек аның минем алда яхшы булганын теләгәнем кебек, чөнки Аллаһ Тәгалә моны Коръән аятендә кушты, ди, һәм аларның хакы сезнең өстә, сезнең хакыгыз алар өстендә булган кебек, ди. Ничек хатынларыгызны яратасыз, сезнең өчен матур булуларын, яхшы киенүләрен, шуның кебек ирләр дә хатыннары өчен яхшы кыяфәттә булырга тырышырга тиешлеләр. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм турындагы хәдисләрдә килә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм хатыннарына яхшы мөгамәлә кылган, аларга елмайган, алар белән шаярган һәм йомшак сүзләр әйткән. Һәм аларга саранланмаган, ягъни малын тотканда булганын аларга тоткан саранланмыйча. Һәм инде хәдисләрдә килгәнчә, бигрәк тә Гайшә анабызны яраткан һәм инде аның күңелен күрер өчен хәтта ягъни олы яшьтә булуына карамастан, аның белән йөгереп ярыша торган булган, ягъни аның күңелен күрә торган булган. Шулай итеп, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм Һәр кичне, ди, кайсы хатынында кунса, шул хатынында кичке аш ашаганда бөтен хатыннарын җыеп утырган. Ягъни инде бу берничә хатыны булган кешеләргә кагыла. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм куна торган өендәге хатынының өендә бөтен хатыннарын җыеп кичке аш ашаган. Шуннан соң инде ястү укыганнан соң башка хатыннары кайтып киткән һәм ястүдән соң ди пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм шушы куна торган хатыны белән бераз сөйләшеп утырган йокларга ятканчы ди. Ягъни аның күңелен күргән һәм аның белән сөйләшкән ди, гәпләшеп утырган. Аллаһ Тәгалә әйтә бит инде аятта: "Фә ин карихтумухунна фәгаса ан такраху шәй'ән ва яҗгалаллаһу фихи хайран кәсира." Сез аларны сөймәсәгез дә ди, хатыннарыгызны, бәлки Аллаһ Тәгалә сез сөймәгән әйбердә һәм бу очракта инде хатыннарыгызда ди, бик күп хәерләр сезнең өчен бик күп файдалар Бик күп нигъмәтләр кылыр, ди. Шуңа күрә адәм баласы белми, сабыр итергә тиеш, бигрәк тә гаилә булганда. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, талак ул Аллаһ Тәгалә иң яратмаган хәләл әйберләрдән дигән. Шуңа күрә дә күп вакытта булырга мөмкин, Аллаһ Тәгалә шу аятьтә әйткәнчә, сез яратмаган, теләмәгән әйберләрдә Аллаһ Тәгалә яхшылыклар, файдалар сезгә кылгандыр. Ә башка аятта килә шулай ук, ә сез яхшы дип уйлаган әйберләрдә бәлки сезнең өчен яманлыклар күптер ди. Ибн Габбас радаллаһу анһу әйткән, Шушы аятның э, тәфсире турында инде бәлки сабыр итсәгез һәм аларны үзегездә тотсагыз, ягъни хатыннарыгызны аермасагыз, талак кылмасагыз, аларны яратмаган килеш тә, бәлки бу эштә бик күп сезнең өчен файдалар булыр, дөньялык өчен дә һәм ахирәт өчен дә дигән. Ибн Габбас радаллаһу анһу әйтә, Һуә ән ягътуфа галәйһә фәюрзака минһа вәләдән вә якуну фи зәликәл вәләди хайрун кәсирун. Ибн Габбас радаллаһу анһу шуңа мисал китерә, ягъни ул яратмаган хатын белән торсаң да ди, Аллаһ Тәгалә һәм ул хатынга яхшылык кылсаң, аңа йомшак булсаң, Аллаһ Тәгалә сиңа бала бирер, бала белән ризыкландырыр ул хатыннан, Һәм ул бала изге булып, син аның бик күп файдаларын күрерсең, дип Ибн Габбас радаллаһу анһу мисал китергән. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтә: "Ла яфракул муъмину муъминатан ин кариһа минһа хулукан радия минһа ахара." Мөмин ир ди, мөмин хатын, мөминә хатыннан, ягъни үзенең мөминә хатынын на нәфрәтләнмәс, аңа дошманлык кылмас ди. Хәтта аның бер эшен сөймәсә дә, мәкрух күрсә дә, аның яхшы булган якларын күрер һәм шуннан риза булыр ди, ягъни шөкер итәр. Гомәр радаллаһу анһу әйткән, Ләйсә куллу бәйтин юбна галәл хубби. Гомәр радаллаһу анһу әйтә, һәрбер гаилә ди, һәрбер йорт ул ди мәхәббәткә бер-берсен яратуга гына корылмаган ди. Шуңа күрә дә э, тәфсир галимнәре китерәләр. Рум сүрәсенең 21 аятының тәфсирендә ул аятта килә: "Ва мин аятихи ан ан халака лакум мин анфусикум азваҗан литаскуну илейха ва җәгалә бәйнәкум бәйнәкум мәвәддәтә ва рахма." Һәм Аллаһ Тәгаләнең аятларыннан, Аллаһ Тәгаләнең барлыгының билгеләреннән сезнең үзегездән сезнең хатыннарыгызны халык кылды ди. Шуңа күрә дә ир һәм хатын алар бер-берсенә туры килүчән. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, сезне бер-берегездән халык кылды ди. Ягъни хатыннарны ирләрдән халык кылды. Хава анабызны Адәм галәйһиссәламнән халык кылды. Шуңа күрә ир белән хатын алар бергә торырга, бергә яшәргә муафик итеп, лаек итеп Аллаһ Тәгалә аларны яраткан. Бер-берегез белән яшәр өчен ди, һәм сезнең арагызда өлфәт, мәхәббәт һәм рәхим, шәфкать кылды ди. Аллаһ Тәгалә бу аятьтә әйтми, сезнең арада мәхәббәт һәм бер-берегезне сөю генә кылды дими, ә мәвәддәтән вә рахмәтән ди. Бер-берегез арасында сөю кылды һәм рәхмәт, шәфкать, мәрхәмәт кылды ди. Шуңа күрә дә ир кеше ди, үзенең хатынын тота, ягъни үзендә тота, бергә яшиләр, аны яки яратканы өчен ди, яки аңа шәфкать, мәрхәмәт күрсәткәне өчен, бәлки ул хатыннан яхшы бала өмет итеп һәм ул балаларының тәрбияләвен күреп һәм өмет итеп ди бергә яшәрләр. Яки ул хатынны жәлләп, мәрхәмәт, шәфкать күрсәтеп, әгәр ул аны карамаса, үзендә калдырмаса, ул хатын һәлак булыр, яки ул әрәм булыр, ягъни аны караучысы булмас дип, аны жәлләп, аны тәэмин итәр өчен дә тотар ди. Яки инде бергә озак яшәүләре, бер-берсенә ияләшкәннәре сәбәпле, шул сәбәпле дә бер-берсе белән бергә яшәрләр ди. Шуңа күрә дә бу сәбәпләрдән берсе инде ярату, сөю булса, калганы инде шәфкать, мәрхәмәт һәм бер-берсеннән изгелек өмет итү һәм бер-берсенә күнегү. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Я әйюһәлләзина аману инна мин әзваҗикум ва әүладикум ва әүладикум гадуан лакум фахзарухум". Аллаһ Тәгалә Тагабун сүрәсендә әйтә: "Эй иман китерүчеләр, сезнең хатыннарыгыздан һәм балаларыгыздан сезгә дошманнар бардыр һәм алардан сакланыгыз", ди. Ягъни гаилә, хатын, балалар алар мөмин кешене изгелекләргә этәрә торган, яманлыклардан тыя торган сәбәп булырга тиеш. Киресенчә түгел. Шуңа күрә дә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм ир кешене һәм Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйткән, ирләр хатыннар өстеннән дәрәҗә бирелгән дип, ягъни хуҗа, ирләр җавап бирә үзенең гаиләсе, хатыны, балалары өчен, аларның диннәре өчен дә һәм дә дөньялыклары өчен дә. Шуңа күрә дә Аллаһ Тәгалә кисәтә, Алар фетнә булмасын ди. Ягъни сезне яхшылыкка этәрә торган, яманлыктан тыя торган сәбәп булырга тиеш, киресенчә түгел. Һәм пәйгамбәребез Аллаһ Тәгалә әйтә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм турында: "Ва лакум фи расулиллаһи усватун хасана" ди. Һәм сезгә Аллаһның илчесендә иң яхшы үрнәк ди. Шуңа күрә дә ир дә үзенең балаларына, хатыннарына карата пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм ничек булган, Шулай булырга тырышырга тиеш. Һәм инде яшьләр арасында, мөселманнар арасында аерылулар, талак кылулар күп, һәм бу аятлар, хәдисләр инде аңлата, талак ул, аерылу ул Аллаһ Тәгалә иң сөймәгән хәләл әйберләрдән, хәдисләрдә әйтелгәнчә, һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, Бәлки сабыр итеп аларны тоту, алардан изге бала булыр дип Аллаһ Тәгаләдән өмет итеп, яки аларга шәфкать-мәрхәмәт күрсәтеп ул хатыннарга, бәлки сезгә аның дөньялык өчен дә, ахирәт өчен дә сезгә файдалары булыр дип Аллаһ Тәгалә әйтә. Инде шушы әйберләр турында онытмаска кирәк һәм бу Ир белән хатынның бер-берсенә сабыр итүенә, хәерле изге балалар тәрбияләвенә һәм дөньялыклары яки ахирәтләре өчен хәерле нәтиҗәләргә ирешүләренә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен барчаларыбызга да. Гыйбадаллаһи усыйкум ва нәфси битакваллаһ, инналлаһа мәгалләзина тәкау вәлләзина һум мухсинун. Баракаллаһу ли ва ләкум фил Куръанил газыйм ва нәфәгана ва ияякум бил аяти ва зикрил хаким. Иннәһу һуас сәмиул галим, әл-гафурur рахим, әл-муҗибуд дуа. Вә тубу илаллаһи әйюһәл муъминуна ләгалләкум туфлихун.